Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Журналист Дания Гайнетдинованың Энҗе Мөэминова белән әңгәмәсе. 2008 ел. Энҗе апа, сез бөтен гомерегез буе балаларга математика фәне укыткансыз. Математиканың серле дөньясында яшәгәнсез һәм шул ук вакытта шигырьләр язып, халкыбызга шагыйрә булып танылдыгыз. Сез бу беренче карашка бер-берсенә бөтенләй капма-каршы булган янәшәлекне ничек саклап килә алдыгыз? Әйе, минем 33 ел гомерем укытучылык эше белән үтте, ә менә инде поэзия белән шөгыльләнәм. Әйе, үлгәнчә шулай барачак инде, чөнки шигърияттан пенсияга китеп булмый. Инде математика белән поэзияның янәшәлегенә килгәндә, ул беренче карашка гына шулай тоела. Алар бер-берсе белән аерылгысыз бәйләнештә, бер-берсен тутырып торалар. Бәлки ачыклабрак аңлатып та китәрсез. Була ул математика фәне логик фикер йөртүне таләп итә. Математик мәсьәләләрен чишү өчен билгеле бер закончалыкка нигезләп, башыннан ахырынача җавапка килеп чыкканча конкрет фикер йөртергә кирәк. Поэзиядә? Поэзиядә дә шулай ук. Һәр шигырь излекле бер фикер җибен хискә төреп аңлату бит ул. Логик фикер җибе булмаган, шалтырауык сүз тезмәләре өчен шигырь була алмыйлар алар. Шигырь ул тере җан иясе кебек. Ул туа, яши, үлә. Шуңа күрә һәр шигырьнең язылу тарихы үз биографиясе дә була. Әгәр сез дистә йөзләгән шигырьләрегезнең биографиясын язсагыз, калын бер китап килеп чыгар иде бит. Чыгар иде шул. Бер генә түгел әле, 2, 3, 10 китап килеп чыгар иде хәтта. Сез шундый китап язарга уйламыйсызмы соң? Мин күптән хыялланам инде бу турыда. Мин инде аны сәер китап дип шул исем астына бер башлап та куйган идем дә. Гомер кыска язып өлгерә алмамдыр төсле. Тормышымда үзгәрешләр дә килеп чыкканлады. Менә күзләрем әзрәк авыртыбрак киттеләр. Шулар да тоткарладылар. Алай димәгез, без ул китапны укырбыз дип өметләнәбез әле. Рәхмәт, шулай булырга язсын. Инде әйткәннәрегезне шигырьләрегез белән дәлилләп тә күрсәтсәгез иде, Энҗе апа. Була. Менә хәзер мин сезгә таныш булган укытучыма җырның ничек язылу турында гына әйтеп балыйм. Шул җырны гына искә төшереп алыйк әле. Ишеткәнсездер инде. Монда беренче укытучыга мәхәббәт хисе. Ләкин ул сүзләр белән бирелмәгән. Ул үзе шушы әйтергә теләгән фикер бөтен бер хискә төреп бирелгән. Анда бер генә сүз дә юк исәк укытучыны яратам дигән. Заны ишетмәдегез.
Менә һәркем шуннан ярату хисен ачык итеп сизеп тора. Бу турыда тагын нәрсә әйтә алар идегез, Энҗапа? Бу турыда математика белән поэзияның янәшәлеге турында мәшһүр математик хатын-кызлардан дөньяда беренче фәннәр академиясе София Ковалевскаяның укытучысы Бернштейн булай дигән ул. Нельзя быть математиком, не будучи в душе поэтом дигән, ягъни җаның белән шагыйрь булмыйча торып, шын математик булып булмый дигән сүз инде ул. Менә мин шуңарга өстәп, үземчә үз тәҗрибәмнән чыгып, акылың белән математик булмыйча торып, шагыйрь булып булмый дип әйтер идем мин. Чөнки ул поэзия тулысы белән математиканың кырыс кануннарына буйсына. Математикада шундый бер төгәллек, нәфислек булса, шигырьләр дә шулай ук шундый ук математикага хас булганча төгәллекне, нәфислекне таләп итә. Энҗапа, без бит сөйләгәнне шигырьләр белән дәлилләргә дип сөйләшкән идек, әйе? Сүз дәлилнең ышандыру кеше дә шул аны дәлилләүдән тора инде. Дәлилләмәсәң ул буш сүз булып кына яңгырый. Менә мин сезгә менә әле яңа гына теге табадан төшкән дип сөйләр бит, мин дә яңа гына әле карасы да кимеп җитмәгән яңа шигырьләрен укып күрсәтермен. Шулар менә үзләре сөйләгәннәре безгә дәлил булып яңгырадылар дип уйлыйм. Формулалар, гади формулалар. Шагылышы бик акылның. Формулалар булып гәүдәләнә табигатьнең кырыс законы. Формулалар гасырларны кичкән тоныкланмас акыл яктысы. Формулалар мөгъҗизалар сирен ача алыр алтын ачкыч ул. Формулалар кемнәргәдер газап, кемнәргәдер бәхет китергән. Бәхет формуласын язар өчен гомерем буе мин дә интегәм. Менә шуннан соң тагын бәхет турында дигән бер цикл шигырь яздым мин. Бәхет формулаларыннан тора торган үземчә инде шулай дип уйладым. Нәрсә ул бәхет дигәнгә мин эпиграф формасында менә мондый сүзләрне язып куйдым. Үзен бәхетле итеп сизәргә сәләтле кеше шын бәхетле кеше була. Бәхет нәрсә? Бәхет нәрсә? Бәхет нәрсә? Бу сорауны кемгә генә бирмәдем мин. Бер кемнән дә ачык җавап ала алмагач, гомерем буе үзем аны эзләдем мин. Бәхет көтәм дип сөйлиләр бит кешеләр. Көтә торган әйбер булгач, мин дә көттем. Килер әле, берәр килмичә калмас дип көтә-көтә шактый озак гомер иттем. Килдеме ул? Килмәдеме? Килгәч аны үзем саклый белмәдемме? Әйтә алмыйм. Күп кырлы шул бәхет сүзе. Әйтсә аны әйтә ала һәр кем үзе. Бәхетемне таптым, диде дустым бер көн. Йөзләреннән торайды нурлар бөркеп. Кабат күргән чакта йөзе сүлпән иде. Бәхетемне югалттым мин күптән, диде. Табыла да икән бәхет, югала да, бәллүр кебек шатный да ул, уала да. Бәхет нәрсә? Дип сорадым оныгымнан. Мәхәббәт, дип җавап бирде бер сүз белән. Бәхет нәрсә? Дип сорадым мин улымнан. Бәхетне мин тыныч тормыш дип беләм. Кем килешмәс бу һәр ике җавап белән. Бәхет нәрсә? Дип сорадым мин агамнан. Хезмәт, диде агам, озак уйлап тормый. Хезмәт итмәй өчен бәхетне табып булмый. Бәхет нәрсә? Дип сорадым мин әнкәмнән. Сезнең бәхет, минем бәхет, диде әнкәм. Шул ук җавапны кабатлады газиз әткәм. Бәхет нәрсә? Дип сорадым мин бабамнан. Бабам озак кына уйлап торды. Әйтте аннан. Моңа җавап табып булмый. Бәхетнең бар мизгел генә булганы да, бәхетнең бар сүнми янып торганы да, бәхетнең бар минутлардан торганы, гомер буе сиңа юлдаш булганы. Бәхет йөри килә китә, уенчак ул, үзеңне бик бәхетле сизгән чак ул. Менә үзбәк шагыйре Турап Туба булай дигән шуңардан тәрҗемә шигырен әйтәм мин сезгә. Бик тә тансык булып дөньяга килсәң, киткән чакта бар дөньяны хәсрәткә күмсәң, бәхет шул, диде миңа бер акыл иясе. Ай, кыйммәт икән бәхет бәясе. Энҗапа, менә әле генә әңгәмәдә без мәшһүр математик София Ковалевскаяны искә алдык. Ул матур шигырьләр язган. Сез аның шигырьләре белән танышмы? Аның шигырьләрен, булай аның турындагы истәлекләр китабын укыганым бар. Шул истәлекләр китабында гына аның берничә шигыре рус телендә бирелгән. Мин шуларны үзем тәрҗемә итеп кенә карадым. Башкача аның шигырьләр җыентыгын кулыма алып үзем укый алганым юк, әйтәм. Ләкин шул бик матур беренче мәхәббәткә багышланган һәм менә шушы тормышка карашыны чагылдырган ике шигыре хәзер миннән яттан белмим аларны. Бар аның
Аның турындагы менә кызыксынган кешеләр Сафая Ковалевская турындагы истәлекләр китабын укып барсалар, шундан була. Менә инде тыңлаучыларга, балаларга, укучыларга шуны әйтәсем килә. Математиканы да, поэзияны да икесендә тигез яратырга кирәк. Математика фән әйбәт яраткан кеше, әйбәт белгән кеше ул һич шиксез поэзия кануннарын аларында яхшы итеп үзләштерә ала. Әдәбият белән шөгыльләнүчеләрдән математиканы читкә какмасыннар, алар икесен бер тигез янәшәдә алып барырга кирәк дип әйтәм. Инҗапа, инде тагын бер сорау. Шигырь ул кешенең нинди халәтендә һәм ничек языла? Шигырь ул күңел җимеше. Ул кешенең җанында ярала һәм өлгерә. Инде тамам өлгереп җиткәч кенә шигырьгә әйләнә. Аны кәгазь битенә төшерәсе генә кала. Мин шулай дип әйтә алам. Шигырь ул туа. Инҗапа, сез инде гомер буе мәктәптә укыткансыз, шигырьләр язгансыз, балалар белән булгансыз инде. Менә сез үзегезне бәхетле дип саныйсызмы? Саныйм. Мин үземне бик бәхетле дип саныйм. Бәхет теле кеше, бәхет көтә. Бәхет эзли балачактан ук. Бәхет шул. Картлык килгәч кеше әйтә алса, мин бәхетле дип шатланып. Менә мин бәхетле дип әйтә алам. Минем гомерем дәвамчысы булып балаларым бар, оныкларым бар. Менә поэзиядә инде хәзер шактый 200-гә якын китапларым дөнья күргән. Язылганнары, менә сезнең өчен язылганнары, дөньяга чыга алмыйча инде дип ята торганнары, дөньяга чыкканнарны караганда 10 мәртәбә күбрәк. Сез журналист Дания Гайнетдинованың Энҗе Мөэминова белән әңгәмәсен тыңладыгыз. Магнитофон тасмасына 2008 елда язып алынган. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.